Ак пароходлар йөзеп йөргән Чулман буйларының тынычлыгын алып, гаять кылачлы төзелеш башлануга илнең төрле почмакларыннан меңләгән халык агылды. Япь-яшь егетләр, сылу-сылу кызлар шәһәр төзеделәр. Берсеннән-берсе куәтле завод корпусларын торгыздылар. Шушы шәһәрне якты, нурлы итәр өчен Чулман елгасын буып гидростанция кырдылар. Әнә, үз куллары белән төзегән шәһәр урамнары буйлап, күкрәкләрендәге алтын йолдызларын балкытып, социалистик хезмәт геройлары атлый. Атлап барышларында, үз-үзләренең тотышларында ук ниндидер горурлык, шушы шәһәрне үз итү, ярату сизелә. Башкача мөмкин дә түгел. Алар бит үз халкы, туган иле каршындагы фидакар хезмәтләре өчен иң дәрәҗәле, иң абруйлы бүләгенә лаек булган кешеләр. Төзүче данын еракларга таныткан социалистик хезмәт геройлары Вазих Салих улы Мауликов, Радик Инсаф улы Зәләев, Нәгыйм Харислам улы Әгъләмовлар. Бүгенге тапшыруда без сезгә Нәгыйм Әгъләмовның тормыш һәм хезмәт юлы, гаиләсе, аның тормыш юлында очраган истәлекле мизгелләр белән таныштырырбыз. Туган як, балачак, яшьлек хатирәләре ат казанган төзүче, тәҗрибәле бригадир Нәгыйм Әгъләмов күңелендә иң матур истәлек булып саклана. Мин үзем туып үскән ягым Башкортстанда туып үстем мин. Мишкә районы Зуршада дигән авылда. Балачакта бик авыр чаклар булды. Безнең үскәндә сугыш заманы булды. Карас менә миңа сугыш башлаганда карас 32 ел булгач 11 яшькә иде. Сугышның үткән чагында, конечно, сугыш барганда бик авыр булды. Семья безнең бик зур булды. 8 бала идек без. Берсеннән-берсе менә шулай киткәннәр. Мин 3нче бала. Чыннан да, сугыш елы балаларына бик авырга туры килә. 1948 елда 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, Нәгыйм ФЗО мәктәбенә укырга керә. Шушы ФЗОга китүемә, ФЗО алымнарына бик куандым. Потому что безнең ачлык, иде яланлык, без әле хөкүмәт нинә ушкача анда киендерәләр дә, ашаталар да дигән специалист бирәләр. Без бит специалист алып чыктык. Аны тәмамлаганнан соң берничә ел ташчы булып эшләй. 1951-54 елларда армиядә хезмәт итә. Солдат шинелен салуга Чиләбе өлкәсенә юл тота һәм Коксахим монтаж төзү монтаж идарәсендә монтажчы слесарь булып эшли. Тик туган як сагындыра. Гел үзенә тартып тора. Ул кабат Башкортстанга әйләнеп кайта һәм Уфа нефть эшкәртү заводына эшкә урнаша. Ул елларда Нәгыйм Әгъләмовның әле энергиясе ташып, кайнап торган япь-яшь егәрле чагы. Күп кызларның йөрәгенә ут салырдай дәрте, дәрманы бар. Шулай бер көнне эштән соң ул кызлар яши торган тулай торакка юнәлә. Шунда төзелештә бетончы булып эшләүче Хафизә исемле кызга бер күрүдә гашыйк була. 3 ел дуслашып йөргәннән соң алар кавышалар. Хәер, гаиләсе хакында бераз соңрак сөйләшербез. Хәзергә Нәгыйм Әгъләмовның хезмәт юлы турында сөйләшүебезне дәвам итик. Яшьтән үк тынгысыз булгангадыр, аның күңеле һәрвакыт каядыр омтыла. Кылачрак эштә үзен сынап карыйсы килә. Шулай бер вакыт Нәгыйм Әгъләмов Гәҗиттән Караидел елгасында Павловка гысын төзи башлаулары һәм шунда монтажчыларны эшкә чакырулары турында хәбәр укый. Һәм озын-озак уйлап тормыйча, гаиләсе белән шунда юл тота. Бу 1958 ел була. Чит җирләрдә дә яхшы кешеләр белән очраштыра аны язмыш. Бүтән көчен, тәҗрибәсен туплап, җиң сызганып эшкә керешә ул. Ул елларда бүтән ил күләмендә куәтле ГЭСлар, ГРЭСлар күпләп корыла. Гидромонтаж трестыда үз кадрларын командировкага җибәрә.
Нәгыйм Әгләмов гаиләсе белән Зәй ГРСын төзергә кайта. Зәй ГРСын шул чакта Татарстанның иң беренче булып тренды ул чакта ударный комсомольский, ударный стройки дип ачтылар аны. Игълан иттеләр инде. Буенча хөкүмәт буенча инде. Шуны менә шу ударный, беренче ударный Татарстан стройкасында эшләп киткән кешемен мин. 6 ел дәвамында ГРСны төзүгә куйган фидакарь хезмәте өчен ул беренче хөкүмәт бүләге почет билгесе ордены белән бүләкләнә һәм шул ук елны Түбән Кама шәһәренә хим комбинатны монтажларга юллама ала. Анда Нижнекамскида тоже тест төзедек. Тест, аннан соң хим комбинат, шәһәр төзедек. Без тоже төрле эшләрне эшләдек инде. Анда водозаборларны төзедек беренче баргачта, Зәйгә Нижнекамскига күчкәч тә мине водозабор кирәк. Тескә су кирәк, тескә су кирәк булгач беренче водозабор кирәк. Шуңа күрә башлап киткән эш водозабордан Нижнекамскида эшләп киттем. Шул аның беренче очередьләрен хим комбинаты төзебез, шинный заводлар төзи башладык. Түбән Камадагы 5 еллык хезмәтен тагын бер мәртәбәле бүләк хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бәялиләр. Шулай уңышлы гына эшләп, җай гына яшәп ятканда гидромонтаж башлыгы Виктор Ильич Гашков аның күңелен кабат кузгата. Чаллыда зур төзелеш башлана. Кешеләрне төзүче һөнәренең асылына төшерергә, эшләргә өйрәтергә кирәк. Бер сүз белән әйткәндә, Нәгыйм Харисламович, сезнең тәҗрибә, сезнең ярдәм кирәк ди. Бу тәкъдимне дә бөтен йөрәге белән кабул итә Нәгыйм Әгләмов. Чаллыдагы гигант төзелешкә яңа көч, яңа дәрт белән эшкә алына. Монда үзенә яңа бригада туплый. Үз тәҗрибәсеннән чыгып, алар белән төзүче алифбасын кабат башлый. Бөтен инструментларны чыгарып куеп, бөтен нәрсәләр белмиләр, нәрсә икәнле. Шуна һәрберсен мен әйтәм, монысы шундый инструмент, монысы шундый, монысы мондай дип уларны уратам теге ниләрдә кебек мәктәпкә баргач беренче класста хәрефкә уратырга туры килде. Мәшгуль эш башларга туры килде. Монтажчы булу өчен күп һөнәрле булу кирәк шул. Эретеп ябыштыручы да, ташчы да, стропольчы да булсын ул. Сызымнарны да китап укыган кебек укысын. Кран белән дә эшли алсын, бетон да салсын, санап бетерерлек түгел. Тырышкан табар, ташка кадак кагар диләр. Нәгыйм Әгләмов та бригада егетләрен акрынлап үз эшенең серләренә төшендерә. Кайда гына җибәрсәләр дә, нинди генә эштә эшләсәм дә, бригадам белән бер кайда мин үзем нигә әйтмәшләй позорга калдырганым булмады. Һәр эшне җиренә җиткереп, һәр вакытта җиңеп чыктык без бригада. Мин шулай үземнең бригад малайларын уратадым, что сез 2 мәртәбә килеп йөрмәгез, эшләгән җирегезгә килдегез, әкрен эшләйсез, монда шәп эшләйсезме? Бешне бетереп китәргә уйранырга кирәк. Шәп эшләйм дип әйтәм, 2 мәртәбә килеп йөрсәң бер эшкә, ул бөтенләй икенче була. Шуңа күрә без үзебезнең эшне кешегә калдырмый торыйк. Менә шулай, масканы да дөрес кия белмәгән егетләр белән Нәгыйм Әгләмов бригадасы төзелешнең алгы сафында. Әйдәп баручы бригадаларның, мактаулы коллективларның берсенә әверелә. Әгләмовларга тиңнәр булмый. Иртә таңнан көнне төнгә ялгап, булсынга дип җиренә җиткереп эшләү аларның яшәү рәвешенә әверелә. 10 ел гомерен Татарстанның төрле зур төзелешләрендә үткәргән, 30 елдан артык чаллы монтажчылар бригадасын җитәкләгән Нәгыйм Әгләмовның кулы тимәгән төзелеш аздыр шәһәребездә. Бигрәк тә КАМАЗ заводларын төзүгә аның бригадасы күп көч куя. Автогигант белән бергә шәһәрдә үсә. Чаллының беренче базарын, тытсын, күпләгән торак йортларын, кибетләрен төзегәндәге истәлекләре аның күңелендә әле бүген дә саклана. Һәр объектны файдалануга тапшырган сайын балаларча сөенә идек дип искә ала ул. Шишмә очкан кеше ил эчергән, күпер салган кеше ил кичергән диләр. Нәгыйм Әгләмов бригадасы да дистәләгән күперләр салган. Нижнекамскида зияркы күпер салдык. Ал булганы понтонны күпер дип. Шуннан башланып китте инде минем күпер салырга. Монда чалмага күчкәч тә берничә күпер, менә ниләрдә елгаларда саларга туры килде.
Минем основной күпер нык билдәле дигән кебек зур күпер, хырурлана торган күперем не аркылы, ык аркылы Муслимдә салган күпер. Аны ул күперне даже ул чакта безнең как әйтергә секретарь обкома Табиев иде. Вот, шул чакта салдык әле без аны. Күпер салганда үзе дә берничә мәртәбә килеп китте Табиев. И күперне салгач та сдавать иткәндә килде. Шулай безне шуннан башланып китте. Менә шундый тарихи истәлекләргә бай, катлаулы да, мактаулы да тормыш юлы үткән төзүче ул Нәгыйм Әгъләмов. Игелекле, тырыш хезмәт җирдә ятмый диләр. Намуслы хезмәте өчен 1973 елда Нәгыйм Әгъләмовка РСФСРның ат казанган төзүчесе дигән исем бирелә. 1977 елда Ленин ордены белән бүләкләнә һәм социалистик хезмәт герое дигән мактаулы исемгә лаек була ул. Герой исеме тәккә генә бирелмәй ул. Кешенең хезмәте, намусы бик күп куела. Ялны, төнне белмәй эшләүдә генә. Әгәр инде былай гына йөргән кешегә герой исеме бирелмәй, мин аңа үземнең нименнән әйтәм, ялларын да күрмәй, балаларын да күрмәй эшләйләр алар, герой алган кешеләр. Шуңа күрә мин аларга хөрмәтем дә зур. Ышанам, шын хезмәтләре белән алган геройлар безнең шанлы геройлары. Biz bütün brigadierlar aralashib yashadi deb aytasim keladi. Shunga ko'ra ul gidromontajda ishladi endi. Andan so'ng ular biz endi ko'pgina bizni energetikada chaqiralari, ular sovet brigadierlarning soveti bor, onda da endi uchrashaymiz. Shunday shaxsingni uchrashib yashadi. Ular endi Xaristonovich endi mening aytirga kerak yaqin do'st endi, oxirat do'st deb aytirga kerak. Nishim degan vaqtda, значит, bizlarning bilan bütün vопросны, геройлар вопросында, ветераннар вопросында endi birga nitib aralashib, сөйләшеп, аның киңәшләрен ул битен мина язган алырак endi, мин аның киңәшләрен тыңлап шулай яшәдем. Шуннан да донлыклы төзүче Нәгыйм Әгъләмов хезмәтендә генә түгел, яшәү рәвеше, кылган гамәлләре белән абруйлы үрнәк шәхес. Дисте еллар дәвамында район һәм шәһәр советы депутаты КПССның шәһәр һәм өлкә комитеты әгъзасы итеп сайланыла. Шәһәрнең мактаулы гражданины исемен йөртә. Ветераннар советында зур эш алып бара. Татарстан геройлары башлангыч җәмәгать оешмасының алыштыргысыз җитәкчесе булып тора. Нәгыйм Харисамович турында әйтсәк, Әгъләмов турында ул беренче булып бүләкләнде һәм ул менә бүгенге секундда да үзенең дәрәҗәсе һәм үзенең авторитеты буенча ул әле бүген дә шул беренче булган килеш шулай беренче булып кала бирде. Чөнки менә biz бу геройларыбызга инде һәрвакыт рәхмәтлебез. Алар безнең һәрбер төрле менә үткәрә торган чараларыбызда, мероприятиеларыбызда катнашалар инде. Алар бәйрәм чоры булсын, анда мәсәлән башка шундый политик шундый мероприятиелар булсын, алар һәрвакытта безнең белән безнең чакыруга һәрвакытта инде шатланып ризалашалар. Нәгыйм абый ул менә шул геройлар арасында да үзенең семьясы белән дә менә шундый һәрвакыт үрнәк булып тора инде. Менә ул шундый, ничек әйтик инде, менә шундый бөтен җанын тәнен биреп, менә шул кешеләргә булсын дип, кешеләргә бигрәк тә ветераннар арасында менә шундый зур эшләр алып бара инде. Лайыклы ялда булуга да карамастан, бүген дә бер генә минутында юкка сарыф итми ул. Нәгыйм Әгъләмов тыңгы белмәс көчле рухлы кеше. Нәгыйм Әгъләмов шикелле менә тыңгысыз кеше, безнең советта алар берничә. Менә аны күргән сайын, очрашкан сайын яңа сүзләр, яңа уйлар, яңа движениелар килеп чыга. Шуңа күрә мин әле олы яшьтә булса да көн сайын менә шундый эш белән шөгыльләнеп безгә булышып биргән өчен аңар мин бик зур рәхмәтлемен. Мәртәбәле исемнәргә, дәүләт бүләкләренә ия булган герой-пенсионер Нәгыйм Әгъләмов бик тыйнак, улы җанлы кеше. Гомумән язмышка, тормышына, кешеләргә бик рәхмәтле ул.
Тормыш иптәше Хафиза апа белән кырган ялары да һәрвакыт җылы, ныклы булган. Бүген дә күгәрченнәрдә гөрләшеп гомер кичерәләр. Ике улларына да югары белем алырга ярдәм иткәннәр. Өлкәннәре Рим хәрби кеше, майор, бүгенге көндә Архангельск өлкәсендәге Плисецк космодромында инженер-сынаучы. Икенче уллары югары Исланда баш ветеринар табиб булып эшли. Икесенең дә матур, тату гаиләләре бар. Нәгыйм абый белән Хафиза апага 4 онык бүләк иткәннәр. Бәхетле картлык, балалар өчен сөенеп, горурланып яшәү менә шушы түгелмени инде ул. Бәхетле семьяда яшәдем. Мин аның белән бик горурланып әйтә алам. Мин бүгенге көндә дә бик бәхетле хатын. Бик горурланып әйтәм. Барлык кешеләргә дә, барлык семьяларга да шундый бәхетне генә телим. Ятим балалар булмасын, илләрдә сугыш булмасын. Ул бәхет һәр кешенең үз кулында. Бер кешегә дә бәхетне кеше китереп бирми. Аны көрәшеп, дуслык белән, намус белән алырга кирәк. Кеше намуслы булса, итагатьле булса, ул бәхетле була. Ата-анасын хөрмәт иткән кеше. Без әти-әниләребезне бик хөрмәт иттек. Ата-ананы хөрмәт иткән кеше, кешене хөрмәт иткән кеше, намус белән яшәгән кеше, алдашмый яшәгән кеше генә бәхетле була ала. Шушылай бәхетле булу шушыннан килә. Мөхәббәтле булу да шушыннан килә. Кешене итагать иткәннән, намуслы булганнан. Без менә шушы безнең семьябызда бу бик зур роль уйнады. Намуслы булу, бер-беребезне хөрмәт итү менә ул бәхетнең башы. Хәер, тормыш булгач, сикәлтәләре дә чирап тора. Матур гына яшәгәндә Нәгыйм Әгъләмовның сәламәтлеге кинәт какшап китә. Бик катлаулы операция кичерә ул. Тик якыннарының бар канатының өмете тугрылыгы көч бирә. Тормышның әлеге мизгеле алар өчен җитди сынау була. Авырлыкны уздырмаган бер семьяда булмый, бер кешедә булмый. Нигә дә агачка да корт төшә. Шуның кебек ул бәндәгә дә шулай була. Ул вакытларны бик җиңеллек белән узарга кирәк. Безнең семьябыз тату булгач, бер-беребезне хөрмәт иткәч, без ул авырлыкларны җиңел кичердек. Еллар уза, еллар эчендә фасыллар алышына. Кеше гомере дә әнә шулай сизелмичә дә узып китә. Ә менә Нәгыйм Әгъләмов кебек мактаулы хезмәтләре белән җирдә матур эз калдырган шәхесләрне халык онытмый. Кылган гамәлләрен буыннардан буыннарга изге аманат итеп тапшыра. Ә инде яшь буын шушындый геройлар янәшәсендә, алар үрнәгендә тәрбияләнә икән. Бу үзе зур бәхет, зур горурлык. Чөнки Шулман ярларында мәхәббәт ак кала төзегән геройларның әйтер сүзләре җитәрлек.